Сәлем дуслар, Татар чартның яңа чыгарылышын тәкъдим итәм сезгә. Һәм бу юлы ул ретро җырларга багышланачак. Хәтерлисезме, моннан 2 айлап элек сезнең белән 80нче еллар башы чорында якты йолдыз булып балкыган җырчылар турында сөйләшкән идек. Ул вакыттагы клиплар сюжеты композиция ягыннан әллә ни оригиналлыгы белән аерылып тормаса да, җырларның тере тавышка башкарылуы, чын уен кораллары катнашындагы музыкасы, сүзләренең мәгънәле булуы һәм әлбәттә инде җырчыларның күңел түреннән ургылып чыккан көчле тавышы җыр моңа гашык булганнарның берсен дә битараф калдыра алмый. Әйе, бу турыда сез үзегез дә безгә язып тырдыгыз. Ә бүген без иҗатлары шулай ук 80нче елларда гөрләгән, бигрәк тә 80нче еллар уртасына туры килгән җырчылар турында сөйләшербез. Һәм бу юлы да сезне искитмәле матур, мәгънәле җырлар һәм данлыклы җырчыларыбыз турында кызыклы мәгълүмат көтә. Киттекме? Татар чартны Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктахиров ачып җибәрә. Консерватория тәмамлаган Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле хоры, Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе, соңрак Казан шәһәр филармониясе солисты булган Искәндәр абый кечкенә чагында артист булырга теләү турында әйтергә дә оялган. Хәрби хезмәтне тәмамлап, Лениногорскта заводка эшкә кергәч, Биктахировның моңлы, көчле тавышын ишеткән хезмәттәшләре аны сәләтен күрсәтергә Казанга барырга үгетли. Искәндәр абый шулай эшләде. Ул вакытта ук озын халык көйләрен яратып башкара ул. Ядкәр, кирдем кар урманнарга кебек җырлар аша Искәндәр Биктахировны халык белә башлый, үз итә һәм ярата. Ә бүген без аның Ак каеннар шаулый болында дип исемләнгән җырын тәкъдим итәбез. Татарстанның халык артисты Римма Ибрахимова да кечкенә чакта җырчы булырга хыялланмадым ди. Дөрес, музыка дөньясын үз иткән гаиләдә туып үсә ул. Әти-әнисенең, абыйсының бик матур итеп җырлауларын, үзенең дә мәктәп, район чараларында чыгыш ясауларын искә алып сөйли Римма апа. Мәктәпне тәмамлагач, Казанда КДУның тарих факультетына укырга керергә килә ул. Тик беренче имтиханнан соң ук имтихан кагазын югалтып, вузга керә алмый кала. Әмма шул ук елны филармония уздырган бәйгедә катнашып, Римма апа Мәскәүдә эстрада сәнгате буенча Россия күләм иҗат остаханәсенә эләгә. Казанга кайткач, музыка училищесы, сәнгать институтында белем ала, ә соңрак Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты да була. Һәм бүген дә халкыбызның яраткан моңлы сандугачы, халык җырчысы ул. Кәккүк моңнарын тыңларга дип җырлар ул хәзер. Карыйбыз, тыңлыйбыз. Татар милли музыкасы, татар фольклор музыкасы турында сөйләгәндә, Айдар абый Фәйзрахмановны искә алмый калу
һич кенә дә мөмкин түгел. Зур сәхнәгә опера җырчысы буларак менгән Айдар абый 27 ел дәвамында Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты була. Чит ил, рус һәм татар оперларыннан партияләр башкара. Үзе музыкант, дирижер, Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамбленең сәнгать җитәкчесе дә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчесе, педагогия университетының профессоры да ул. Башта халык җырларын башкаручы буларак танылу алган Айдар абый Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты исемнәренә лаек була. Гомумән, Айдар Фәйзрахманов турында күп сөйләп булыр иде. Популяр җырлары да күп аның. Тик менә Айдар абыйга шундук мин су буеннан әнкәй кайтып килә җырын искә төшерәм. Клипны карап тыңлап узыгыз әле. Ә менә сез Айдар абыйның мондый яшь чагын хәтерлисезме? Дуслар, менә сездә дә шулаймы ул? Берәр җыр исемен әйтсәләр, шунда ук күз алдыма шул җырны башкарган җырчы образы килеп баса. Гәрчә ул җырны инде бик күп артистлар башкарган булса да. Данлыклы Зәңгәр томан җыры. Аны нинди генә җырчы башкармады, әмма минем күңелдә бу җыр Венера Ганиева башкаруында саклана. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, күп санлы дәрәҗәле бүләкләр иясе, сәхнә йолдызы Венера Ганиеваны зур сәхнәгә илткән юлы сикәлтәсез генә булмый. Консерваториягә укырга кергәндә бер имтиханын икелегә тапшыра ул. Шунда уку йортыннан буйыгып, күңелсезләнеп чыгып баручы кызны ректор Нәҗип Җиһанов үзе күреп ала. Кызның борчылуы сәбәбен белгәч, Җиһанов аңа кабат имтихан тапшырып карарга мөмкинлек бирә һәм кыз сынауны уңышлы уза. Ә сез Венера ханымның Галиәскәр Камал исемендәге Академия театрында Зәңгәр шәл спектаклендә Майсара ролен башкаруында беләсезме? Хәтерлисезме? Бу роль яны әле 86 елда ул чакта театрның баш режиссеры Марсель Сәлимҗанов чакыра. Иҗади карьерасын опера җырчысыннан башлаган Венера ханым Казан мәдәният һәм сәнгать университетында да укыта. Никадәр талантлы яшь җырчылар нәкъ менә аның мәктәбен уза. Ә хәзер сәхнәбезгә үзен чакырыйк. Зәңгәр томан. Күзләремдә минем нурлар gibi сыман нурсыз кала кебек, җырларында сүзләр әй сөеклем синең, хисең минем өчен әле һаман. Зәңгәр томан, синең хисең зәңгәр томан. Тавышың әйбәт, буйсының да бар. Мондый тавышлылар татарда да, руста да сирәк туа. Илһам абыең Шакировлар кебек халык артисты булачаксың. Консерваторияның ул чактагы директоры Нәҗип ага Җиһановның әлеге сүзләре кечкенәдән үк җыр моңа гашыйк Мирсәет абый Сөнгатуллин тормышын билгели. Чаллыда Сабан туенда тәртиләүне җырлаган була ул чакта Мирсәет абый. Менә шул чакта инде армияны узган Чаллыда гомумән башка өлкәдә эшләүче егетнең балача хыялы тормышка аша. Дөрес, мәктәпне тәмамлагач ук Мирсәет абый Казанның музыка училищесына укырга кергән була. Әмма торырга урыны булмаганлыктан документларын кире алып китергә мәҗбүр була ул.
Зур иҗатка илтүче юл нинди генә урау булмасын, Мирсәет ага халык мәхәббәтен яулап, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты исемнәренә һәм күп санлы дәрәҗәле орден медальләргә лаек була. Ә хәзер без аның Өнсә авылы киен башкаруын тыңларбыз. Yıldız yana yaktıra, ayga da yıldız pek yakın, seni gene minden yara. İsmeli jil tuqtalı jil izmegiller şeşeginle, izmegiller şeşegin. Alga kilmeyi verip bulmay başına ne küreşegin. Дуслар, үзебезнең олуг, данлыклы, искитмәле матур тавышлы җырчыларыбыз иҗатын өйрәнгәндә, һәрберсенең дә тормышында кызыклы бер фактка инанасың. Аларның берсен дә кичкенәдән үк ничек кенә матур итеп җырламасыннар, әти-әниләре артист булыр дип үстермәгән, моның өчен махсус рәвештә танылган җыр укытучыларына йөртмәгән. Сәхнәгә алар фәкать үз тырышлыгы белән юл ярып чыга. Менә чираттагы җырчыбыз да бала чагы турында сөйләгәндә, өйдә көйләп йөрүемне ишетсәләр, әниләр уламады дип әйтәләр иде. Мин күбрәк урманга чыгып җырларга ярата идем. Шит кешеләр каршында да җырларга ояла идем дип искә ала. Тик язмыш менә шул оялчан, урманга качып җырларга яраткан кызчыкка Россиянең һәм Татарстанның халык артисты булырга язган. Ә сезнең Зилә апа Сөнгатуллина турында. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрының солисткасы булган. 40-тан артык рус, татар, чит ил композиторларының операларында төп рольләрне башкара ул. Җыр өлкәсе белгечләре дә Зилә апа турында үз тырышлыгы белән опера артистларының иң матур хыялларына ирешә алган бәхетле җырчы ул дип сөйли. Шул ук вакытта без аның эстрада өлкәсендә дә матур җырлар башкаруын беләбез. Менә хәзер дә аның язгы җырын тыңлабыз. Янган йөрәк ярсу күңел ашкана язга, язар килә җиргә бик азга. Кояш төсле син дә мине иркәлә назла, сөю назы була язда. Илдә яз, җирдә яз, бар дөньяда яз, дәртле яз, назлы яз. Кошлар идек бүген йолдызга кадәр, сөйгән диеп әйтсәң син әгәр. Илдә яз, җирдә яз, бар дөньяда яз, дәртле яз, назлы яз. Кошлар идек бүген йолдызга кадәр, сөйгән диеп әйтсәң син әгәр. Туган җиргә, туган илгә, талгын язлар килә. Минем белән бергә җырлый дөнья, минем белән бергә көлә. Минем белән бергә җырлый дөнья, яз кайта минем илемә. Татар чартта урын алган чираттагы җырчы да, кичкенә чагында да, хәтта яшь үсмер елларында да җырчы булырмын дип һич кенә дә уйламаган. Аның тормыш юлында тиешле вакытта ярдәмчел кешеләрнең кул сузуы гына безгә Георгий Ибушев дигән талантны бүләк итте дисәк тә ялгыш булмас. Казанга аны танылган җырчыбыз Миңгол Галиев чакыртып ала. Әмма Георгий ул елны имтиханнарга сыңа калып килә. Шулайдан Миңгол абый консерваториядә тиешле белгечләрне җыеп, директор Нәҗип Җиһанов каршында Георгий Ибушевны җырлата. Ошаталар егетне, әмма тагын бер ел кабат имтиханнар башланганчы көтәргә кушалар. Ә Георгий абый ни эшли? Миңгол абыйда калдырган чемоданын шыпырт кына ала да, качып кабат авылына кайтып китә. Ә анда инде аны армиягә алып китәләр. Хәрби хезмәттән кайткач кына Георгийны кабат консерваториягә чакыртып алалар. Кашкын көрәшен, кайда йөрисең? Без бит сине укырга алдык, дип сөйгән шул чак Нәҗип Җиһанов.
яшь егетнең иҗади юлы менә шулай башланып китә. Я, үзен тыңлыйк. Яшьлегебез чәчәк атканда. Татар җырын, татар моңын Татарстан һәм Россия күләмендә генә түгел, чит илләрдә дә таныта алган Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Клара Хәйретдинова. Кече яшьтән үк төрле үзешчән концертларда, бәйрәмнәрдә җырлап чыгыш ясаган Клара апаның профессиональ иҗат юлы Татар филармониясеннән башланып китә. Инде консерваторияне дә тәмамлаганнан соң Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты була ул. Искиткеч матур бәрхет тавышы белән аерылып торган Клара апа татар һәм рус телләрендә классиканы да, татар халык җырларын да югары дәрәҗәдә башкара. Чебоксар, Анкара, Венеция кебек чит илләрдә зур уңыш белән чыгыш ясый ул. 1994 елдан бирле атаклы Венеция Ля Феничи театрында җырлаган беренче һәм бердәнбер Татарстан җырчысы булып кала ул. Үзендә тыңлыйк инде. Шишмә җыры. Татар чартта урын алган чираттагы җырчы турында журналистлар, музыка өлкәсе белгечләре Совет чорындагы поворотчы, татар сандугачы диләр. Тагын ул актер, композитор, продюсер, кинорежиссер, театр эшлеклесе. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты исемнәренә лаек булган Ринат Ибраһимов турында сүзе. Кичкенә чагында ук төрле чараларда катнашкан актив малайны күргәннәр Ринатка киләчәген сәнгать белән бәйләргә киңәш итәләр. Бу өлкәдә зур уңышларга ирешүен фаразлыйлар. Шулай була да. 16 ел дәвамында Муса Җәлил исемендәге Татар Академия опера һәм балет театры сәхнәсендә балкый ул. Әмма опера композицияләре белән бер рәттән халык җырларында, эстрада хитларында башкара ул. Хәзерге вакытта Ринат Ибраһимов Мәскәүдә яшәп иҗат итә. Ә сезгә күңелемдә яз җырын бүләк итә дуслар. Батада кич була, күңелем шатлык белән тула, нурлар уйный тирә-ягымда. Мин иркәм сине көтәм, көтә-көтә заргы бетәм, гөл чәчәкле бакча
Біз хәзерге яшьләргә Гөлзада апа Сафиуллина дигәч, күз алдына һәр вакыт зәвыклы итеп, гадәттә татар милли киемнәренә охшатып киенгән мөнәҗәтләр, моңлы татар халык җырларын, тарихи җырлар башкаручы мөхтәрәм җырчы килеп баса. Кече яшьтән үк бик актив, талантлы кызның иҗат юлы шактый кызыклы була. Гөлзада апаның беренче профессиональ белеме ветеринар. Укуын тәмамлагач, аны хәтта Үзбәкстанга ветеринария табибы булып эшкә җибәрәләр. Тик чит илдә булуына да карамастан, һәр вакыт үз мәшгуль түгәрәкләрдә, концертларда катнаша ул. Сәхнәгә дә Гөлзада апа башта нәфис сүз остасы, алып баручы буларак менә. Җырлау мәктәбен Илһам Шакиров белән Әлфия Авзаловадан, аларның концертларын алып баручы сүз остасы булып эшләгәндә ала. Ә соңрак Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында да эшли ул. Гастрольләрдә, дөньяның төрле илләрендә татар моңын таныта. Татарстанның халык артисткасы Муса Җәлил премиясе лауреаты була ул. Ә бүген без Гөлзада апаның Агыйдел буенда татар халык җырына төшерелгән күптәнге бер клибын карарбыз. Дигән сүзе бар, Агыйдел күпер, шуен мәллә шылтарай, каш астында ике күзен җекебек йылтарай, каш астында ике күзен җекебек йылтарай. Дуслар, менә шундый бай ул безнең татар мәдәнияте, җыр сәнгате. Гади гаиләләрдә туып үскән татар малай кызларның көчле, гаҗәеп моңлы тавышлары Татарстан белән Россияне генә түгел, чит илләрне дә шаккаттырып сокландыра алган. Татар моңын дөньяның төрле почмакларында яңгыраткан алар. Һәм аларның исемнәре татар сәнгате тарихына алтын хәрефләр белән уелып, татар халкы күңелендә саклана. Ретро җырларга багышланган тапшырулар әле алга таба да булып торачак. Сезнең дуслар, фикерләрегез, тәкъдимнәрегез, сорауларыгыз булса, аларны безгә юллый аласыз. Аккаунтларын экранда күрсәтәбез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.